Сәлам дуслар, шоу-без тапшыру бүген Мәскәүдә кунакта. Мәскәү татарлары иҗат иткән «Мәхәббәт ул йөрәк эше» 2 фильмына багышланган пресс-конференцияда сезгә кайнар репортажны, кызыклы репортажны әзерләдек. Әйдәгез бергәләп рәхәтләнеп карыйбыз. Презентацияга әзерлекләр бара, әле монда беркем дә юк. Безнең организаторлар гына монда бөтен әйберне оештыралар. Баннерны инде китерделәр. Монда хәзер инде берничә мизгелдән күп итеп кунаклар киләчәк. Төп геройлар, продюсер һәм инде чакырылган кунаклар барысы да менә шушы залда булачак. 6 декабрь Мәскәүдә режиссер Гаяр Нуримановның «Мәхәббәт ул йөрәк эше» 2 фильмын тәкъдим итү кичәсе булып узды. Бу тормышта сөекле тормыш иптәшең, яраткан балаң янәшәдә булганда, син үзеңне иң бәхетле кеше итеп хис итәсең. Дамир һәм Алия гаиләсе дә шулай тормышка шатланып яшәгән чакта язмыш дигәне үзенекен итә. Бер мизгелдә аларның тормышлары өстән аска әйләнә. Алиягә тормыш иптәше вафат булган дигән хәбәр килә. Алия бердән-бер кызы белән югалту кайгысын кичергән чакта ниндидер хат таба һәм сизенә. Ул иренең үлгәненә ышанмыйча эзләнә башлый. Менә бу моментта фильм караучысын үзенә алып кирип китә. Тамашачы геройлар белән бергә яши башлый. «Мәхәббәт ул йөрәк эше» 2. Ни өчен 2? Дуслар, чөнки бу фильмның инде беренче бүлеге бар. Сез аны ВКонтакте сайтында һәм инде дискларда сатып алып карый аласыз. Ә менә бу икенче фильмның премьерасы 24 февраль көнне Мәскәүдә Космос кинотеатрлар залында булачак. Ә кемнәр теле инде алданрак карыйсыгыз килсә, менә бу фильмны прокатка чакырырга мөмкин. «Мәхәббәт ул йөрәк эше» фильмының беренче өлеше кыска метражлы картинада Алия һәм Дамирның танышу тарихы, гаилә корулары күрсәтелә. Фильмның икенче өлеше әлбәттә дәвамы булып бара. Нәрсәсен ул мәхәббәт? Һәр йөрәк аны үзенчә аңлый, үзенчә кабул итә. Бу билгеле кешенең рухи дөньясыннан тора. Мәхәббәт ул йөрәк эше. Үз гаиләңне коткарыр өчен син нәрсәгә әзер? Фильмның төп слоганы шулай яңгырый. Слоганның мәгънәсе фильмның кульминацион моментында аңлашыла. Нинди генә вакыйгалар булуга карамастан, мәрхәмәтле һәм кешелекле булып калу иң мөһиме. Дуслар, бүгенге пресс-конференция «Мәхәббәт ул йөрәк эше» 2 фильмының трейлерынан башланып китәчәк. Хәзер инде халык җыела, трейлер кабынып китә. Аннары соң инде безнең оештыручылар, продюсер, фильмның актерлары төрле сорауларга җавап бирәчәк. Аннары соң берничә минут алып бирәчәкләр. Шуннан соң инде халыкны мондагы Мәскәү алып баручылары күңел ачтырачаклар, төрле сораулар бирәчәкләр һәм инде уеннар уйнатачаклар. Мам, скажи, когда я вырасту, я буду такой же красивой, как и ты? Да, кызым, ты будешь настоящей красавицей, как и сейчас. У тебя будет все, о чем ты мечтаешь. Я так соскучился. Я люблю тебя, Радик. Ты просто не представляешь, как мне нужна твоя забота, твое внимание. Пап, мне страшно. Скажи, мы всегда будем вместе? Что бы ни случилось, я всегда буду с тобою и с мамой. Мне кажется, мой муж мне изменяет. Ты меня сводишь просто с ума. Я знаю, кто нам мешает быть вместе. Скоро мы от них избавимся. Я не знаю, верить тебе или нет. Я не смогу с этим жить. Не говори так, Алия. Ты справишься. Почему папа ушел от нас? Не уезжай, прошу. Очень прошу. Ты знаешь, я не могу понять, почему судьба к тебе так жестока. Я думаю, нам нужно расстаться. Прости. Разве ты не знала? Дамир тебя бросил. Он тебя не любит. Прошу тебя. Заткнись, я сказала. Я отниму у тебя все.
Пресс-конференцияда режиссер һәм актерлар фильм турында фикерләре белән уртаклаштылар, кызыклы моментлар белән бүлештеләр. Аннан соң килгән кунакларга кызыксындырган сорауларны бирү мөмкинлеге дә тудырылды. Пресс-конференция ничек узды? Мне все очень сильно понравилось, все было здорово, особенно когда задавали вопросы и на них отвечаем. Каверзный сораулар булган. Мин шушы пресс-конференцияны көттем ничә еллап. Аллага шөкер, бүген килгән кунакларга, килгән прессага Татарстаннан, Мәскәүдән бик каты зур рәхмәт. Минем өчен бик кыска урынында узды конференция, дәртле, шәп, күңелле. Шунысын әйтеп узырга кирәк, бу фильм режиссер өчен дә, команда өчен дә дебют. Мин Мәскәүдә режиссерский курсларга йөрдем. Съемочный площадкаларда булдым, төрле кинолар төшерелгәнне карадым. Моңа күрә тәҗрибә алыр өчен мин белмәгән моментларны белер өчен мин кайбер режиссерлардан, белгән режиссерлардан, продюсерлардан алар белән аралашып, белмәгән моментларны алардан сорап, миңа алар әйтеп, турылап мине җибәрделәр. Гаяр Нуриманов фильмын рус һәм татар аудиториясе өчен кызыклы итеп төшерергә тырышкан. Фильм төрле сәбәпләр аркасында 3 ел төшерелә һәм ниһаять тамашачыга тәкъдим ителәчәк. Фильмның бюджеты берничә миллион. Барлык чыгымнарны Гаяр үзе каплый. Минеке бар интернет-магазин. Шушы интернет-магазинда мин сатамын балык. И киноны мин төшердем. Тамашачыларга кызык булыр дип уйлыймын. Менә кулымда хәзер банка икра булса, күрсәтер идем. Шушы банка икра саткан акчасына 2 сәгатьле кино төшердем дип. Ул яхшы түли актер. Икра белән бирдем әле. Икра белән дә бирде, балык белән дә бирде. Һәм акчалата. Бераз. Бераз гынамы? Күп мәртәбә бераз. Фильмның икенче төп героен башкаручы Тимур кичкенәдән татар фильмында катнашырга хыялланган. Гаяр фильмында катнашырга тәкъдим иткәч, Тимур тиз ризалашкан. Рольгә керү авыр булды. Бик күп дубльләр ясарга туры килде. Авыр текстлар, диалоглар булуга карамастан, миңа бик ошады дип килә. Героена килгәндә Дамир чын татар егете. Тимур үз-үземне уйнадым. Мин шулай ук үз халкымны яратам, гырыф-гадәтләрне хөрмәт итәм. Шуңа күрә рольне башкарырга авыр булмады дип уртаклашты Тимур. Хочешь, я тебе открою маленький секрет? Пришло время умирать. Һәрвакыт фильмда тискәре рольләрне башкаручы актерлар аерылып торалар. Динара антигерой ролен башкара. Нәкъ аның герое Диана үзенең сәер мәхәббәте белән фильмдагы геройларны бәхетсез итәргә тели. Чем вы похожи друг на друга? Ну, она достаточно сильный герой. Наверное, мне тоже шынды сильный киши. И иду на пролом, если касается чего-то жизненного. Ну, конечно, миманды кардинально изменил аргабармим, кишляру трабьеремим, писали, блин, егора еремим. Но характер, блин, боевой дух, блин, он мина шаган. Точнее, может, мина нарга шаган. Динара бу рольне яратып башкара. Антигерой булу аңа ошаган. Что я наделала? Фильмның иң кечкенә актеры Мәрьям дә безнең белән серләште. Фильмда ул Алия һәм Дамирның кызлары Әдилә ролен уйный. Но был сложный момент, когда я должна была плакать. Тогда я... Ты плакала по-настоящему? Да, я плакала по-настоящему. Мне предлагали покапать капли в глаза, чтобы я заплакала, но я отказалась. Я просто послушала музыку грустную и после этого заплакала и сказала: я готова, снимайте. Поехали. А папа говорит, что когда ты отвернулась посмотреть на него, ты украл у него сердце навеки. Отпустите! Мама! Я боялась, когда там было темно. Был такой холл, меня даже там снимали, скоро вы увидите. И там был свет. Но когда его выключили, я начала паниковать: включите свет, потому что там какая-то ленточка шаталась. И мне казалось, что это как какой-то там призрак, я не знаю. Мама зовет тебя. Адиле. Эй, включите свет. Дөресен генә әйткәндә, съемкаларда соңга калган очракларда әти ачулана иде, ләкин ул аннары мине аңлый башлады.
Там не только родители возмущались, у меня еще и тренера возмущались, потому что у нас постоянно по выходным тренировки, выступления. Родители, мама, ну, как можно сказать, спокойно, а вот папа иногда говорил: вот, почему так поздно, ты еще маленькая, чтобы так поздно возвращаться, тебе нужно отдыхать. Планы на будущее у тебя? В будущем я хочу поступить в театральный какой-нибудь институт или университет, я даже не знаю, и также продолжать заниматься художественной гимнастикой, чтобы быть и актрисой, и гимнасткой тоже. Марьям, ты молодец, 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 браво! А как твои ровесники относятся к тебе в школе, вот после того, как они узнали, то, что ты будешь сниматься в фильме? Ну, некоторые девочки, вот, с которыми я сидела, когда нас выбирали, чтобы сниматься в фильме. Некоторые девочки: ой, почему тебя, чем я хуже тебя, ой, подумаешь, легко сниматься. А некоторые: умничка, молодец, мы ждем твоей премьеры, хотим посмотреть, как ты снималась. И даже вот мои подружки, которым я рассказала, они говорят: ты умница, я хочу посмотреть, а некоторые как-то им не очень. Актерның образованиясы булмаса, аның белән авыр эшләргә. Ләкин барысы белән түгел. Кайбер актерларга роль бирелә җиңел, кайбер актерларга роль бирелә авыр. Шуңа күрә кайбер актерлар белән, төп геройлар белән мин әйтәмен инде. Римма белән, мәсәлән, Марьям белән бик каты җиңел иде эшләргә. Аларның образованиялары, белемләре юк, актерскийлары. Әмма алар белән талант бар. Шушы талантка күрә мин аларны режиссировал, и алар минем теләгән фикерне җиткерергә аларга җиңел иде. Әмма үзгә геройлар, төп геройлар, алар белән авыррак иде. Чөнки әгәр икән кеше үзенең таланты булмаса, аның белән эшләү авыр. Фильмда ике сюжет линиясе. Беренчесе Алия һәм Дамир гаиләсе белән булса, икенчесе Радикның мәхәббәт маҗаралары. Радик, менә бу фильмга ничек килеп эләктең һәм инде менә бу рольне сиңа ничек бирделәр? Син инде төп рольне уйныйсың. Мин Гайр белән күптән инде без дуслар, якын икән инде, ул миңа тәкъдим итте шул төп рольне, мин отказ бирмәдем. Анарга бик зур рәхмәт, минем өчен бик зур возможность үземне күрсәтергә бүтән яктан бераз. Радик, ничек уйлыйсың, менә бу фильмда синең катнашуың, синең тагын да фанатларың күбәйер дип уйлыйсыңмы? Булай да Аллага шөкер, поклонникларым бик тә күп. Һәм инде фильм арты тагы да күбәйер, шулай дип уйлыйм. Татарстанда да, Башкортостанда да, Россиядә да, Бөтен татарлар. Бөтен дөньяда. Татар эстрадасының популяр артисты диджей Радик бу фильмда үзен уйный. Привет, красотка. Как насчет познакомиться с реальным парнем? Фильмда инде пикап мастер ролен әзгенә уйныйсың, кызларны клеит итәсең үзеңә. Героең синнән аерыламы? Тормышта син белән шундыймы? Бу фильмда миңа бәхет елмайды, мин уйнадым үз-үземне, һәм инде чын тормышта мин бераз шулай ук кызларны клеит итәм. Ул бер кызга гашыйк булып, аның йөрәген яулап алырга тели. Кыз матур сүзләрдән башы әйләнүчеләрдән түгел, ул бары тик эшләнгән гамәлләргә генә ышана. Шуңа күрә Радикка бу фильмда тырышырга туры киләчәк. Прости меня, пожалуйста. Я очень виноват перед тобой. Я не хотел, чтобы ты обижался. Я не могу без тебя жить. Я даже забыл. Что тебе сказать? Йөри торган кыз бар, һәм инде өйләнү турында уйлыйм. Тиз арада булыр микән? Белмим, аны карарбыз, тормыш күрсәтә, вакыт күрсәтә. Бәхетле бул иркәм, бәхетле, һәм мине эзләмә. Шалтыратма ялгыз төннәрен, шалтыратма миңа. Ышан инде миңа, ышан миңа, барысы да булыр. Өмет белән тулса
Шуны да әйтеп узарга кирәк, диджей Радик һәм Айрат Сафин бу фильмга махсус чакырылганнар. Раз, два, три. Алар үзләренең популяр хитларын башкаралар. Айрат шулай ук Радикның дустын уйный. Фильмда Элвин Грейны да күрергә була. Мөхәббәт ул йөрәк кеше два. Элвин Грей диджей Радикның иптәше. Режиссер әйтүе буенча, җырчының шундый популяр икәнен алданрак белгән булса, аңа тагын да кызыграк роль биргән булыр иде. Да, яңа елга тиклем эшләр күп. Хәзер гастрольләр, альбом яздырабыз. А һинең тест-драйв ничек үтте? А һинең тест-драйв ничек үтте? Я просто начал читать, поэтому. Элвин Грейның популяр җыры фильмда яңгыраячак. Ашкына күңел ярсып үтәргә. Без бит туганбыз, тормыш көтәргә. Аштанмаганы көтсин еще гына. Бәхетле булыр тормышы хакына. Ашкына гомер тукташ якында. Бергә яшәгән дуслар хакына. Ашкына гомер зая үтмәсен. Иманнар безне ташлап китмәсен. Иманнар безне ташлап китмәсен. Фильмны төшерер өчен иң беренче кирәк, мин уйлыймын, яхшы тирән төпле сценарий. Һәм дә яхшы актерлар. Желательно актерлар булсын иде мәшһүр, известный. Мәсәлән, Марат Башаров кебек, Чулпан Хамматова кебек. Һәм дә мин уйлыймын, безнең татар сәхнәсендә бик күп артистлар, аларны мин чакырыр идем кинога төшерергә. Киләчәктә мин уйлыймын, бер сценарий әле минеке языла. Ул сценарийга чакырырга, ул проектка чакырырга безнең татар сәхнә йолдызларын. Мәсәлән, Салават Фәтхетдинов абыйны чакыргым кили. Килер дип уйлыйсыңмы? Мин думаю, килер актерлар бит, алар балалар кебек. Аларга сценарийны күрсәттең, сөйләдең, аларны кызыксындырдың, алар киләләр. Шунардан актерлар белән сөйләшә белергә кирәк. Мин шулай уйлыймын. Фильмның башын сөйләп китәлеме, ничек эшли башладың? Фильмның башын, бу безнең бурыс әйтмешле первый блин, беренче кыймак, шуңа күрә тәҗрибәмдә бик күп медиа проектлар булды инде, ләкин кино төшерү бу безнең беренче тәҗрибә. Шуңа күрә күп кенә авырлыклар да булды инде әлбәттә. Чөнки күп кенә кайбер әйберләрне белмисең. Шуңа күрә процесс дәвамында күп кенә яңа әйберләрне үзебез өчен ачтык дип әйтик инде. Мәскәүдә иҗат итүче Сөмбел Билалова фильмда Алиянең дус кызы ролен башкара. Роленә килгәндә шулай ук ул үзен уйный. Фильмда Сөмбел Алиягә төрле киңәшләр бирә, аңа ярдәм итәргә тырыша. Фильмдагы саундтрекларны Мәскәүнең иң яхшы музыкантлары иҗат иткән. С Гаяром мы познакомились буквально где-то 2-2,5 года назад. Как раз он обратился к нам тогда, когда уже у него шли съемки фильма, они уже подходили к концу. И как бы он захотел сделать такой полноценный саундтрек с живой музыкой. Ритм чуть-чуть можно поменять, как бы под текст. Типа «Махаббат ул йөрәк кеше, салкынчакта мине җылыта». Махаббатым, син минем язмышым, гомерлеккә калыйк әле без бергә.
Шуралек группасының композиторлары ярты елдан артык җырлар өстендә эшләгән. Мы приложили много усилий, чтобы музыка понравилась Гаяру, потому что у Гаяра требования-то большие. Он просил создать саундтрек на уровне Голливуда. Ну, изюминка заключается в том, что мы смешали как бы татарский колорит с европейским звучанием. Там можно услышать и народный инструмент баян, гитары, флейта, да. И все это, в общем, очень энергично, живо. И главное, запоминающаяся мелодия. Фильмның официаль саундтрегын группаның солисты Иделия Мухимедзянова башкарачак. Теперь эта песня, этот саундтрек и эти треки, которые прозвучали в фильме, они занимают очень такое весомое, скажем, место в нашем творчестве. Пресс-конференциядан соң махсус чакырылган журналистлар өчен фильмны күрсәттеләр. Шоубез командасына да бу фильмны карау бәхете елмайды. Барыгызны да чакырамын. Безнең Мәскәүдә 24 февральдә кинотеатр Космоста зур кинобызның премьерасы уза. Мин барыгызны да чакырамын. Килмичә калмагыз. Һәрбер килгәнегезгә мин бик каты шат булыр идем. Килегез, без сезне көтәбез. Фильмне карагыз һәм тыңлагыз. Март айында Татарстанда, Казанда зур итеп премьера узыр. Анарга да мин барыгызны да чакырамын һәм дә көтеп каламын. Сезнең белән Гаяр Нуриманов, Мәхәббәт ул йөрәк эше киноның режиссеры һәм дә продюсеры. Надоело мне это кино, переключу на это. Надоело?